Зиратлар изге урын, анда һәркемнең әби бабасы, туганнары җирләнгән. Аларны чистартып тәртипкә китереп тору һәркемнең изге бурычы. Каберлекләрне чистарту юласы электән буыннар аша яшьләргә тапшырылып килгән. Шул вакытта гына һәркемнең соңгы йорты булган зиратларда тулы тәртип урнашачак. Шундый сүзләр белән каршы алды безне Миңнегали ага Миңневалиев. Өмәдә катнашучылар арасында ул иң өлкәне 88 яшенә җитеп килә. Benim kataylar, kortataylar susunda varsa da susunda doğdum, susunda üstüm, susunda yaşayıp Allah'a şükür. Oldaşlarga da rahmet. Yine ulaşıp kileler, tadarlarga ödülerin, kilesi urunların bilgesi rahmet bilmeyin. Иртәнге 9-дан шимбә көнне бензопышкы триммер тавышына күмелде Аккүз авылы зияраты. Биредә халык һәрвакыт бердәмлеге һәм татулыгы белән аерылып торды. Әле дә мәңгелек йортларыбыз ерактан ук пөхтәлеге, чисталыгы белән күренеп торса, күңелләребездә тыныч булачак дигән изге ниятләр белән эшкә тотындылар. Безнең инде шу территорияны чистарту, кирәкмәгән караган агачларны кисү, хәзер бит инде шоган бик күп, шоганнан чистартабыз. Анда инде караган яфракларны җыеп, шушы зияратларыбызны матур хәлгә китерәбез. Бу сөкенеш хәммәттә дә бара, Кыпчакта да бара. Килгән кешенең барсына да зур итеп рәхмәт. Яңа Күктау авылы зиратын төзекләндерү буенча агымдагы елда зур эшләр башкарыла. Халык инициативаларын яклау программасы шикләрендә биредә 2 зиратның коймаларын һәм капкаларын алыштыру өчен материаллар сатып алынган. Яңа Күктауда туып үскән район советы депутаты Хамит Узаманов та бүгенге көндә һәммәсен оештырып, шушы эштә янып йөри икән. Республикадан берилгән миллион сум шушында кала, шушы эшләргә тотынулар. Бик әйбәт начинание дибез инде ул. Бетмәсәрәй дип нитәбез. Эшләнгән эш шушында яшәгән кешеләр өчен кала. Шушы әйберләрне эшләргә яркәйдән дә мендәләрендә, яркәйдә торган кешеләрдә тагын да дәррәүрәк тотынсак, яхшырак та булыр иде. Сез үзегез шушы авылдан буласыз. Мин шушы авылдан, анда гына торам. Анда менә классташ җегет белән классташларны да җибап менә инде күбрәк. Бер зиратны әйләндерү эше тамамланып килә, икенчесендә баганалар утыртылып, эритеп ябештирү эшенә тотынганнар. Яңа зиратында полностью шикләрне чистарту бетеп бара. Бүген инде бу чистартуда безнең мир хуҗалыгы да бик зур ярдәм итә Беларуслар биреп инде. Шулай үзебезнең шәхси шкорлар Беларус белән, КамАЗ белән ярдәм итәләр. Шулай авыл халкыга чыгып чистартуда бик зур ярдәм күрсәтәләр. Өмәләр монда әлегә атна сайын оештырылып килә, дип белдерде биләмә башлыгы. Авылдашлар бергәләп карт агачларны кисеп чыкты, үләннәрне чапты, корыган яфракларны тырмалады. Читтән караганда зират үтәли күренә башлады, чистарды, яктырды. Allah Teala yardım etsin bizga, bizning avullarga, o'zag'ina chaqli motor itirib bitirga yapsın. Mərhumlarımız bizdən irca bulsunlar. Bizning dualarımız onlarga har vaqtda yetib tursin. Гомумән алганда мондый өмәлләр районның һәрбер почмагында үтте. Анда 2000-нән артык илешлек катнашып, барлыгы 80 зират территориясын тәртипкә китерде. Зират яныннан узган һәр кеше бу дөньяның мәңге түгеллеген исенә төшерә һәм үзенең кылган гамәлләре турында уйлана. Чисталык ул ярты иман, дип өйрәтә авыл имамнары. Шуңа күрә зиратларның торышына берәү дә битараф булырга тиеш түгел. Алина Хадимуллина, Ринат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.